Эх, Бүриян, қайһындай матур табиғат, яшеллек, шүлгән таш, башкорт балы, солоқ-солоқ. Ә нинди популяр кешеләр сыккан һуң ошо райондан? Идел Нургалин, Алтынай Вәлитов, Азалия Вәлиева, МС Язмыш, Линар Вәлиев, Захит Кунафин. Ярай. Һәм ак егет Вәлитов. Инде ошо табигать матурлыктары һәм текә йондызлар менән Бүрияндәр төркемендә танышырга була. Ссылканы описаниела табырсыз. Мин килдем, Бер авылдың шәп егетләре, ипәк тимер өҙөрлөктәре, кара кашлы, кара күҙле, ярһып кипкән ут йөрәкле, бер авылдың көс гайрәттәре. Уйламайым, иламайым, һағынмайым, көймәйем, бурсылмайым, бушынмайым, китләмәйем, һөймәйем. Сәлам дуслар, бүген мин кунакта Идел агай Нургалиндә. Сәлам. Сәлам, мағыл. Безнең беренче форум касан һеҙҙең гастролдәр башланды? Минең гастролдар, мин гастролларға сыға башланым 2007 ел. Студент сақта, ең бірінші елімді яздым да, Әлсаран оғыста қатнаштым. Әлсаран оғыста қатнашып, лауреат ісін бергенлер, гастролдарға да башланылар. Шынан, шул 2007 елда әлеге вақытта Башқұртстанның халық артисі Вилдан Яруллинның командаһына эшләй башланып, анда баянист буларак, ярсы буларак параллельно эшләй башланык. Шул 2008 елдан бирле йөри башланып. Касан бөтә менә әле һуңгы барган гастролдар касан күп? Минең гастролдар булды. Бүтән икән, юк икән ул. Ел әйләнәһенә. Но әлеге яйге сезон дип әйтә инде. Тамамлана, аны әле менә ошо Бүриян районында безнең алаккы концертлар 4 концерт қалды. 22 август. Қиын түгелме олай тормыш алып бару? Рахат. Рахат? Қиын түгел. Не оҡшай. Бүгін мына беҙ Бүриян районында, әйтегеҙ әле, ҡайһы районда иң дәртле тамашасы? Районлап әйтеп булмай, әммә ауылдарын, һәр бер районда ике күрше ауыл, ул абсолютно ике бер-беренән айырылып торған мөмкин. Шуңа күрә моны аныҡ ниндәй районда һәйбәтерәк, ҡайһы районда насарат дип әйтеп булмай. Беркемдә лә үпкәләтә лә килмәй, барыһы ла оҡшай, әммә ысынлап та менә айырылып тораларҙыр дип уйлайым. Беҙҙең күпселек ошо Урал аръягындағы нисектер күңелгә яҡыныраҡ микән, йә булмаһа әле бөтөн яҡтарҙа әле күпләп йөрөмәгәнгәме, ошо Зауралье беҙҙең күберәк дәртлерәк һамаҡта. Зауралье менән түгел, менә беҙ нигә булды? Бишбүләк районында булдык, Әлшәй, Миякә яҡтарында булдык. Улар үҙенсә халыҡ, ҡайһы бер халыҡ менә ул ысын күңеленән бейеп ултыра, йырлап, һин менән ҡысҡыра, һыҙғыра, ул бейеп тә китә. Ҡайһы бер халыҡ тик кенә ултыра шулай. Уларға концерт шулай оҡшай, улар күңелле үҙләренсә ултыра, улар эстән генә шулай, эстән генә янып көйөп, эстән генә ҡыуанып ултырған халыҡ бар. Шуға күрә улар бөтәһе лә бик оҡшай. Иң күп халыҡ йыйған ниндәй ауыл булды? Иң күп халык йыйған, Темәс. Нисә 100 кеше? 100 түгел. Темәстә булды беҙҙең 330 тирә. 330. Онда залда бөтөн һәйбәт кенә, ул 300 урынлык. Менә шул Темәс, әйтәйек, Сермән, Иҫке Суҡанғол, ҙур ауылдарда концерт ҡуйғанда нисә мең аҡсасы? Төрлөсә. Уртасы. Мәсәлән, беренсе йылдары дип әйтәйек микән, мин үҙемнең концертымды 2005 елда башланым. Ошо 2007 елдан йөрөп килдем дә, 2015 елдың январ айынан үземнең беренче концерттарда эшләргә булдым инде. Эшләп ҡарарға булдым мәлдә. Ҡыҙыҡ, эшләп ҡарарға килә инде. Шуға 2014-тән башлаганда кеше әлбиттә ул сразу гына капылына һиңә, мына һиңә әйдә зал. Ул мына әле лә нисә 4 елмы, 5 ел булып китә, нисә еллар? 4 ел.
4 жыл эшләгәннән соң да теге кайсакта сынапта калып төрлесе булуы мөмкин. Шуңа күрә менә әйтәйек, әллә ул менә безнең төрле җирдә бил хаклары төрлесе бит. Авыл җирләрендә авыл халкына нык кыйбат кыйб булмай, район дигәндә саккына күбрәк бит инде. Калаларда әйтәйек, менә ниләрдә тагын күбрәк. Шуңа күрә төрлесе. Төштә генә хак. Мәсәлән, былтыр койдым Бүрьәндә, үзебездә 2 көн концерт койдык, 2 көндә йөрдек 650 кеше. Шуннан билет кыйбат түгел, 250 сум инде. Яхшы. Гастрольләргә күп йөрегез, бер кызыклы ситуациялар барган булдым. Кызыклы ситуациялар Иң битә калды. Насармы, яхшымы, кызык күлкү. Мин насарлап әйтә алмыйм инде. Күңелде кырган көндәр, күңелде кырган моментлар булды. Әмма әйтеп утырган мин кемдедер үпкәләтәм килмәй, кемгәдер кагылган килмәй, шуңа күрә аларды мин интернет селтәрендә дә алганым булды. Шуңа күрә кемдер белә, шулар белә аланы. Булай кызыктарына килгәндә инде төрле хәлләр булган бар. Менә Баймак районында Хакмар авылында концерт кылганда, без инде Асык һавада концерт кылганбыз. Концерт 2 сәгать бара, алаттан тамамланды ла, миңа бер инәй, нигене, улыгына инәй, йөгереп китте концерт алда гына бер 10 минут калгас. Килде дә, мешокман 10 штук окей. Йомыртка дигән. Улай да, идел темана 9 штук миндә бар, 9 окей барын әйтә алманым, ахыры күршеннән бер инеп алдым, дип харайна дип килеп биргән 10 штук. Шунда ни дә итә ала. Төрле бүләкләр бирәләр менә именной әйтәйек, бер машалка бирделәр миңа идел дип язган кул ручной эшләгәндәр шуннан Билал авылында кулдан эшләнгән үрлегән түбәтәйләр бирәләр, төрле дә кайдалар кыяр бирәләр, теге тозланма кадәр бәшмәк, еләк, кешене карап төрлесе. Менә иң ихтә калган бүләк инде ник аптырат. Иң ихтә калган бүләк ул минем иң беренче бүләгем 3 ел элек бирелде. Шулай әлегә Баймак районы Сыңгыл авылында ат бүләк иттеләр. Ат дип инде минем март айында концерт булды. Нәкъ шул көндә бер агайдың, ат тоткан агайдың, Бекболат агайдың бие колынлаган был инде шундый тегеләрде. Кылган дәрте концертка килде, концерт шугат мохшаган, шундый тегеле дип кайттылар. Икенче көне безнең Баймакта калала концерт инде, шунда килгән, югәнен тоткан да идер менә минем кичә һинең концерт көне биям колынланы. Шул колынды мин һиңа бүләк иттем дип сәхнәгә югән сагар бүләк итте. Һәм аның исеме Йондыл дип кушкан ине. Әлеге мәлдә Йондылга 3 яшь һәм ул менә 2 аднарик кенә үзе колынланы. Кайда әлеге вакытта? Бүрьәндә. Һеҙҙең өйгә. Ата-әсә йортында. Шуннан соң үткән елы тагын бер ат бүләк иттеләр. Аны Сибайда бүләк иттеләр. Шуннан быел 20 февральдә Әбиелдә бүләк иттеләр Хәллә авылында. Хәзер колыны менән 4 баш булып киттеләр. Улар да нимәшне әйтергә? Башта миңа теге ат бүләк иткәндә булды бит. Беренче бүләк иткән нейне, вообще нап теге теге бүләк. Икенчесендә гомумән шатланам әлбәттә теге бүләк бит инде ул сәлек бүләк. Нимә шатырга дип, менә бергә юк инде булай, күп тарттыр, күп хәрәкәт түгел. Ул башта күпселек үдем өчен теге эксклюзив тәйтәйм. Атма не бит инде. Күңелгә сән менә шуга ура бесән эшләп йөрим. Телефон аша булганда. Менә акча эшләп йөрим гастрольләрдә. Бесән хатып алырга ярдәм итә. Хатып алырга бер менә аслапта не. Бесән булган елдары мин Аллага шөкер атайым бар, агайым бар, тугандарым бар, алар теге янып киеп торалар. Улар миңа караганда ныграк аттарды улар яраталар. Ул аттар миңа караганда улардай ныграк яраталар. Ул аттар мин танымайлар да. Аларны шуга күрә юк, улар бик тиләп эшләйдер һәм менә быелгы елда аслапта бесән әдерәк диләр. Әдерәк шуга күрә сак кына тем более безнең хәзер 4 баш булып китте, йеттин керәмәй. Мин уже бесән күпме эшләй алабыз, эшләйбез дә калган хатып алабыз. Миңа ат бүләк иттеләр дип кайткас, ата-әсәгезнең реакциясы ничек булды? Кош шатландылар, куандылар, аптыранылар. Һәм инде атай сразу касанап кайта, без инде ул колунды сразу алып кайтып булмай бит инде. Әдерәк әсә менән йөреп, язга айкүзгә карай кар явгас кына алып кайттык бит инде. Шуңа күрә ярты ел буе көтөбөрне дәнеп касанап кайта дип. Не булды? Куандылар, шатландылар. Икенче бүләк иткәс тагы шатландылар. Өченче бүләк иткәс может уфалган дигәннәрдер. Тик ат кына бүләк иттеләр. Ат кына түгел, шуннан соң миңа шулай ук Тимәстә минем бер егетем бар, бик яхшы шундый теге рухлы егет. Ул миңа шулай ук
туган күнүмө концерт күнүндө инде ул бүлегитти Оренбургский курдюшный харык здоровый елдигине шуну беле кеткен шунан өткөн жылдан ашыл концерт койганда бир енді нейдин айтайык ауыл хакимияты башлыгынын орунбасары бир таныш киши инде ул миңе шулай харык беле кетти. Уларды да кайта. Улар да ушул үйдө карайда кайны тиги неге кетип өттү курбанга. Так, ежадагы турганда үйлешип алайык. Касан ырлай башларга ой. Ырлай башлан. Миңа калга көп артисттер олар баласаттан ырлайлардыр. Чөнки мин өзүмдү хатırлаганда мин ырларга яраттым. Мин мугуман ырга окуманым өзүм. Окуган кишилер түгел, ырдын теге не түгел. Мин музыкант, мин баян боюмса окудум. Мектепте окуганда музыка мектепте шөгыльлендим, кружокка кирдим битим. Шуга күрә мин ырга окурга инергия телек бар, сәнгать училищене, лекин сәнгать мектебе директор Ямил агай сәнгать миңа әйтә идер, костумда Әгәр телегин булһа, нең булһа, һин барып йырласаң, һин лучше грамота белергә кирәк. Нота белһәң, грамота белһәң, һиңә күпкә еңәрәк булды. Һәм бүгенге көндә мин снапта шуга куанам, рәхмәтлемен, чөнки дөрес әйтәм, мин моны музыкант булуым, нотаны белүем, мин ишетә белүем, ничектер уже еңелрәк йырлар язуга, баян йырлар язрас, баян яза ноталарны ишетәм, кайда нимә нисек аранжировкаларды әйтәйек, нисек яңгырашын ишетәм алдан, шуга баласақтан. Мен инде баласақтан хыяланым ярсы булыр әлбәттә. Һәр кем шулайдыр инде. Көз алдына басып, тарактоп теге өмелдә мин үстем инде баягыт, шакыдыла баягыттың ярдәм итеп алган өмелдә шулар өчтән бизат тордым теге. Мин мәктәп елларында укыганда әйтәм. Караңгылар шуларда күрсен бик булат. Менә шундый теге элек самый теге тапса развиваться китте шундый вакытта. Һәм мин шул вакытта ук мине өйрәттеләр, аксага йырлата иделәр. Кунактар килә, Себердән киләләр, кайдан киләләр, мин йырлаган беләләр. Мин бер ничә йырда ятлап алдым, мин беләм һәр кунак килһә, мин акча эшләйм. Киләләр дә мине йырлатып, мин шул утыргызга баткан, йырлайм тегәр. Мин акча бирәләр, мин әйбәт бит. Мин даже Хасисакта атайымда, Рәсәймдәр, миннән һорап торганнар, хапыл гына кирәк булашынан. Хәтердә ихта калган, атайым нимәгәлер миннән, мин акча бар күренә, мин яшел генә 50 сумлык микән акча бар инде, инәем биргән, нисә байда килгән, кайдандыр кунактан йырлаттылар да бирделәр. Мин беләм, мин ханын да белмәйм, мин күп микән дә белмәйм, әмма бирделәр дә, мин алып бирим, алып. Атайым нимәгәлер кирәк булды, миннән алып торды. Ул бирер, миңа кискә, иртәгә тине бирәм тине. Ярар, бирдем. Икенче көннән миңа атай бирә акча, миңа шул сумма, әмма ләкин ул миңа разменна бирә. Тинниктер менән 50 сум булһа, әйтәйек, бер 10 сарымда может биргәндер инде. Юк, минең анда акча түгел, минеке күгене әйтә, мине талашам, юк, алмайм, шул хак, шуга күрә алар миңа кирнән теге размен әйтеп. Шул вакыттан баласактан йырлаттылар, йырларга яраттым һәм шул баласактан килә идем. Тәүге үзегез язган йыр. Тәүге үземнең язган йыр ул рәхмәт йыры. Нәкъ менә шул йыр менән Ясархан Дуаста катнаштым. Теге баян уйнап тотылтырам 2007 ел. Сәнгать училищесында 4-нче курста укыганда язган идем. Шул була 2007 елда язган. Унан алда мин йырларда теге көйләп, теге баласакта бесәндә, ул теге гитара уйнап, урындарда языла торган, улар онытылган, теге кайдалар теркәлмәгән. Шуга уларды харамайбыз. 2007 елда язылган шул рәхмәт йыры. Хәзер бүтә йырларыгыз була үзегез язган. Күпселек үземнең репертуарда үземнең йырлар, чөнки мин йыр язганда үземә нисек уңайлы, нисек үземә теге йырлау күңелгә ята, нисек миңа охшай, мин шулай язып алган бит моны. Шуга күрә икенче композиторларның да бар йырлары. Менә улардан мин әдер йыр алмайм. Мин әйтәм, миңа туры килгән, минең характерга үзем буларак әдерәк теге нирәк йыр булып дип заказ бирәм дә яздырып алам. Бик кирәк саракта инде. Так, бит алып шәп егетләре мисалны аңлатыгыз әле. Менә идеяны алып телевизор һәм радиода яңгыраганса йыр ниндәй юл үтә? Оның бик нык үзенчәлекле бик кызыклы булды. Бит авылның шәп егетләре уйдалай уйны, теге алдан пландарда лай уйны, ничек уйдалалар уйны. Просто әлегә баягы менә шул гастрольдә йөргәндә Каран студиямда Вилдан Ярулиннар менән мин баянист буларак инде һәр вакыт кулда баян, концерт алымында уйнап торам, концерттан һуң да уйнап торам. Шунда бер ни булды. Теге набросок дип әйтәм икән инде шул көй. Туа ул теге
развиваться тәбет уня теге буны 2 сағат теге икенче нимә тәм хәвеф берән көй генә тудыла 1-2 ай наверное шуны уня бергәнмедер инна һәм бuna нинди һүзләр ул ишул аның нимә һүзләсәлеге ул не стандартный ул теге квадратный түгел теге шигырла аның теге нигә тотын хакта үзебез хәтигәнсә эшләп куябы тара теге квадрат юк анда. Мин инде ул yerдә ялганда уйнап көйләп йөрим, миңа тема подсказал, Венера Габдуллин бер гастрольдә елте был бер авыл турында, может быть, авыл егетләре турында ниндидер менә шул авылсап ябай темага охшаган тигәс, инде шуннан мин уйлана башладым, үземсә наброс йөрнем дә. Шуннан уйга килдем, Малаязда Салават районында бик талантлы агай бар, Флорис Гайсин. Ул шул шигырьләр яза инде, ул үзенчәлекле генә агай инде ул. Ну, шул уга әйттем, Флорис агай, менә бу авыл егетләре турында бер шигырь кирәк иде. Мин уга һиңә размеры ни бәрде теге. Анда күпме теге. Ижекләр, ни була бит шигырьдә ниләре. Җибәргән идел юк төшен, алыдым әле анда булмайды, анда шигырь бит не может, белмәйм, монда йөр булмас ул ди. Әйтәм, язып кара. Шулан унда ниндидер мабурсуктар ибәрде, ниләр ибәрде, һәм инде алар мен утырып теге корректировать иттем, бу сүздән тегендә монда теге әйтәм бит ул теге йырлы стандартный булмагас, аны анда эшләргә туры килде. Шуннан ул җирдә эшләтеп сагардым, аранжировка эшләттем, үземнең теге тоже бергә укыган бер дус егет инде Азат Тукватуллин эшләп яздырдык, ниттек радиога куйдык һәм уның нык теге эффект артык булган күп булмады, чөнки мин аны теге радиога биргәндә концертларда ялган бөттүгә битендә. Шуннан 2015 ел, 1 ел гастрольләрдә йөргәндә, нәкъ менә шул үземнең туган районда, Бөрьәндә йөргәндә, миңа Курай каналыннан директоры Умәлдә эшләйне Рамил агай Ганиев миңа шылтыраттылар. Идел как раз один якта йөреп атабыз, һин гастрольдә шикелле бер теләгең юкмы? Килеп төшәргә тиңде. Шуннан монда булгас бит чеп төшермәскә. Ярай төшерек тениктә барды. Шуннан 3 ердә тәкъдим иттем инде аларга. Улар инде режиссерлар, моторлар да, ярдәмчылар мен әйдә шул. Как раз авыл темасына булгас, шуга төшерек тенләр дә. Ул менә буквально бер ярты көн эчендә уга ни яздылар, сценарий аның сценарийләй юк инде. Ул просто авыл турында. Икенче көнне таңгы сәгать 7-дән башланып, киске 7-гә төшердек дә, мен концерт биттем. Шул бер көн эчендә төшереп, улар хатип киттеләр. Шуннан бер ай үткәсме, 2 ай үткәсме ул әзерләп биттеләр дә, ул клипты шул Курайда күрәтә башланар, үлтә башланар. Шуннан гына китте ул оборот теге әйтәйек, популярлашып китте. Шуннан БСТ каналына язылган шылтыратып киттеләр, һорап алдылар, шуны куйһак була. Куйдык. Шуннан теге тәң каналларга, ниләргә интернет буенча китте. Шуннан шул җир тарих менә әле күнгә тигән булдыр актуаль дип әйтә, кайдар авылга барганда мине авылдан шәп теге тетеләр бүтән теге шуның белән теге күз алдына килтерәләр. Ул җир булмаһа бәлки теге алай ук мәсьәләләр. Так, һәм икесе бер хит ярыгы. Янда дарханайм яра ул кадак ярым. Кадак. Анда Яшерин батырын түгел, мен язганмын интернетта язган, ул Абай бөгедән йөрү, ул уның өчен рөхсәт алынган, интернетта язылган. Яисендә кавер язылган, теге бу минем үдем, минем теге көем дип кайбер бер артистларга язылмаган. Мин аны сразу интернет калганда ук кадак дип нәтиҗә язганмын, аның оригиналы да бар. Агыра кадак кереп. Худәрелә Минусовка һала. Худәре менә Минусовка ул теге нидән алган Абайдан. Менә худәре ул кадак худәре бит охшаш теге. Тулсын савылмаган ниндидер өлешләре бар. Һәм минем инде БГПО укыган бер таныш егет бар, ул кадак егете инде ул. Шуга тыңлаттым да әйттем дә, бу миңа тәрҗемә итеп бир. Ул миңа тәрҗемә итеп бирде, шулай ук, әлеге баягы мин теге ярлап карайм, корректировать итеп, әрәк кенә теге нидә эшләп алдым. Шуга авторлар нитмәлек, ул кавер булгас, инде ул кавер халат иштер. Чөнки бар шундый металлдар, мин үземнең таныштар арасында бик яхшы аралашкан артистлар арасында, бу минең ярым тиләрдә, уның турында хатта радиола тапшырулар да бар бит инде теге Исен кадак йырларын минеке үземдә китеп йырлар. Чөнки кеше белмәй дип уйлыйлардыр инде күрәһең бит инде. Ул иштелә бит инде бар. Авыра аның яшәргә ярамый. Үзем яздым тигән моны авторитет булып китәкшләр. Күрәмәләр насар түгел, шугары кадак йыры минем репертуарда бер бар. Кемдер шулай дип яшәргә әйтмәй. Мин дошманлаштым да килмәй, кеше белән теге кешегә кырып да әйтмәй булман, мин теге шундай негешемен. Кеше белән конфликтка инергә тырышмай. Шуңа
Аны үзе дә прекрасно беләгез, аны телевизор караусылар, экран караусылар, әйтәйек, интернетта утырусылар, алар барыгы да белә. Чөнки аны яңгырап тора әле әле. Ярай. Эләгеп торалар дип әйтәйек микән. Уңай хәлгә калып торалар. Клиптарга турында һөйләшеп алайык. YouTube каналы бармы? YouTube канал минем ул теге бар ул асылган, әмма мин анда теге актив рәвештә эшләмим дип әйтәйек. Бәлки киләсәктә уйлар бар ул минем теге бүтән булган видеоларды теге булган дип инде шул клиптарда халанда инде концептлар өлештер халарга булай тормышта жаугыра бар, әмма теге слабый дип әйтәйек. Бик көчле түгел. Ярай. Минең иң яраткан клип ойламайым, иламайым. Кемнең идея? Уйламайм, шулай ук әйтәйек, Курай каналы өмәлдә менән шул ук әлегә баягы Ганиев, Рамил агайны. Ана шул бит алдын шәп егетләрне төшергәннән соң тәвәл бер елдан тагын килделәр дә Курай каналыннан улар икенче бер рекламный агентство Колесо дигән егетләр белән сотрудничать башлаганнар, улар менән бер рәттән клиптар төшерәләр шулай ук. Һәм миңа шулай ук әйттеләр, бер тагын киләбез сезнең районга, тагын мин шул вакытта кастрольдә идем, елдан бер тапкыр кайтып торам бит. Шуңа күрә моны инде үземнең авылда теге бер янда поселокта түгел, Байназарда төшердек. Байназарда ни өчен Байназарда булды? Чөнки безгә биюшләр кирәк иде, бер янда бөтәле яллайын, отпускалайын, иеп алып булмыйм. Без инде РДКның директоры аша Байназарга сыгып, Байназардагы анда ансамбль не бит балалар бит шөгыльләнә шуңа күрә шулар белән берлектә төшерергә булдык. Анда шулай ук теге сценарий тип инде артып теге сценарий да юк инде промойна йөреп теге кылга барып карап йөреп дигәндәй. Шулай ук бер ярты көндән күбрәк булганны бер көн дип әйтәйек төшерелгән иде. Аннан кискә төшердек тә концерт кылсак бит. Шул төп рольдә кайда үтегез хайваныгыз? Төп рольдәге кылыкайды ул минең һеңлем. Но бүтән әйтәйек, иң шул кызлардан иң олы булыр ди. Бәләкәйләр ул точно бармайды, чөнки бит инде теге директ анда бит мөхәббәт трек, теманы уйнар кирәк бит инде. Ну бүтән юк инде. Ну, әйтәйек, ул профессионал актрисалар түгел, абай теге авыл кызы, шуңа күрә бәлки тулкынлангандыр, теге асылып та үтмәгәндер, уялгандыр дип әйтәйек. Ну, миңа калга ул беренче тапкыр шуңа күрә һәйбәттер дип, һәйбәт. Демәк ул кызның роле, уйнавы охшаны. Бер 2%-ка. Чөнки 7% бер вакытта, мин үзем дә бер вакытта 7%-ка әйтмәйм. Бер кемнең дә эше 7%-ка багылырга булмайды, чөнки нидән камиллыктан юктыр, сиктәре дип әйтмәйләр. Клип авыл егетләре, вертолет нисә барында шултара. Ул белгән кеше сразу әйтә, иделтә, ин анда вертолеттан төшмәйһең, анда белмәйм нимә, аны бер эшли ала тинләрендә. Ну просто идея булгас, без инде кайдандыр вертолет сакырту, тапкан бер сагат эчендә килеп үтә торган мәдә үтә алдан. Шуңа күрә ысынлап та онда бул теге егетләр, телевидение егетләре креатив эшләп маташырга тырыштылар, но без инде минем күршенең санаһын алдык та. Сана, балалар санаһы йөри торган сана, шуның аягын алдылар да, ул шулай дугообразный бит шулай генә. Шуннан ул серебристый ине, теге ялтыр төстә булгас, мин магазинда барып теге машина, автозапчасть магазинда теге машина куя торган, кара краска алып, кара менән сиптереп буяп сагарлар. Шуннан үлән арасында бит инде камера куйдылар, үлән ди илпелдәтә теге ил ниткән вакыты. Илпелдәтә бер үләнде, бул теге ике яктан сананы шәп кына төшерделәр дә абат дип әйтеп һәм монда яна. Аны белгән кеше белә, белмәгән кеше снап микрофон. Ызынлап вертолет килдеме дидер. Тиендә оям дигән теге. Бүтән нескәлекләрне һөйләп торга артык теге. Белгән кеше белә инде. Шул клипта 115,000 просмотров. Һәм көткән идем. Мин снап та теге уны менә һин әле әйткәс кенә мин аны юнлап теге кызыкынып, нисә просмотр, кайда, нимә, нисә караганым юк, снап әйткәндә. Ул күпме ул, әзме ул, мин даже әйтә алмыйм. Шуңа күрә мин нисә просмотр булса, кайда, нимә ди, анда уйлар вообще булмады. Әйтәм, шуңа күрә менә һин әйткәс кенә әле. Нисә просмотр дип. 115,000.
Ол көп іштер. Көп. Мәселен, ойламайын 40 несемен просмотрға туктаган. Ну, шул мына исламда ул теге нимәгә әлләр нидер авыл темаһына бугас, бигрәк тә теге егетләр үткән микән, бөтен авылларда мына миңа мәдәният хезмәткәрләре, күп хезмәткәрләре мине шалтыраталар да, мына без шул ансамбль белән җырларга егетләр менә 20 февральгә, ябылма нидер байрамда, нидер конкурска катнашырга, тамыр студия карап алды, телевидение карап алдылар, бөтен җирдә шул мин шатланам, куанам, минусларда бирәм. Җырландар. Шуннан Сокуларда катнашып бер егет гран-при алды бит инде. Приятно. Мин һезнең элекке видеоларда карайм да, Гөлсәр Хандугас һәм башка һәм хәзергеләрне карайм. Нишләп хәзерге вакытта әле генә караганда яшәрәк күренә? Әлештер. О. Яшәрәк дип белмәйм мин аны. Ничек итте? Яшәрәк күренергә мөмкин түгелдер, но просто Һин алдайып. Юк, исә шулай. Менә бүтәгә дә карар. Элекке видео тегеләр, элекке кайда, касан элекке булган. Элекке, мәсәлән, 10 ел элек, 7-8 ел элек. Шул Гөлсәр Хандугаста катнашканда, ну менә яңсак теге йырлай башлаганда, ул бәлки мин теге нирәк булды микән? Еддирәк булырга тырышканмындыр инде, теге серьезныйрак булырга тырышканмындыр. Чөнки шул вакытта шундый теге йырлар, рәхмәт ярсатының иман бирен Ходай дигән йырым сакта туган тупама шундый теге темаларга йырлай дип әйтәндә, монда теге телевидение съемка сакырлар, тулкынланып теге нимәгә инде кайда мисал костюм, галстуктар бар теге, ну шулай да киләләр инде. Һәм елдан ел килә уже һәр нәмәгә кеше өйрәнә бит. Өйрәнеп китә, уже автоматизмга инә дип әйтәйек, шуңа күрә Мин яшәрәк күренә дигән куандырып башлаган менә. Юк, исә шулай. Никому не завидую шигырем, ниндәй максат менән халыкка. Никому не завидую. Максат, гомумән мин шигырьләр яратам. Шигырьләр яратам. Һәм ниндидер менә юлыккан ниндидер шигырьдә күреп калһам, ул мине күңелгә ята икән, мин уны ничектер күсереп алам димә, ябылмаһа копировать итеп куям да, һәм менә ниндидер вакытта шул шигырьдә аны мин ятлап башта, ятлап утырам әле, шуннан видеога алам. Бу теге никому не завидую дип, кемгәлер төрттүреп, кемгәлер теге арнап укылган итү. Просто үзе максатым. Һәм ниндидер, ну тормыштан бит, тормыштан мин уйланам, кемгәлер охшай икән, улар үзләренә күсереп талардар, ябылмаһа кемгә охшамай икән, карамастар дип. Шуңа күрә ниндидер кемгәлер төбәп эшләнгән эш түгел. Мин килдем, Давай. Бейһәгә дә әйтүләрне. Күңелдә уйнаганда, күңелдә бәйгә. Ай, уйдымды ла төшерәйем, аслы мин монда тоже йөрөйм. Как бы. мин килдем, Әлеге вакытта башкорт эстрадаһында иң теге хәкем. Башкорт эстрадасында. Мына чисто башкорт эстрадасында интекәһе. Ну, минем өчен не. Әйтәм мин бала сактан теге тәрбияләнгән шундый теге рухлы туган як битенде ул теге һәю ята бит музыкага туган якка нигә минем өчен ул әле дә легенда караван харайлар дип беләм. Чөнки без исламда аларның йырдары рухлы, аларны тыңлаган теге шигырь дип китәм бит инде. Шуңа булай бик яхшы эшләгәннәр күптер дип уйлыйм. Чөнки кемдер яхшы, кемдер насар дигән исламда әлегә баягы теге кемгәдер яхшы булып калган, кемгәдер насар булып калган имей, не.
Ну, Караван Харайды мен асық бетерлем. Арғымақ түркімі тұрғанда не? Мен арғымақтар менен Ринат мен бір вақытта оқынып, бірге оқынық, бек жақсы білемін. Арғымақ, шоға олар теге бек эстрада деп айтмайсың, олардың направление более этно болғас, олар енді шындай. Әміна Караван, сынапта Караван Харай, олардың ерлары, олар направление бұра ерлайдар бетін. Шоға көре арғымақтарды олар менен сағыштырып отыру бек дұртты өлерден. Зайниттин бір межады? Зайниттин өзінің нейін тапты. Шылай бек көп әділәндім яқалға. Мен бірінші елдар гастрольда сыққанда, оны өзімнен тоже ала тұрғайны бірге, ол бейвесі боларақ, ол бейі тұрғайны шынан қорайында ойнап, әдірек ерлап бері тұрғайны. Шынан Аслатта ол еріп, әділәніп, өзінің недедер нейін таптылар, олар бетін шылай продюсер деп етейік, Рүстемнен бірге шлер етін кезат түрін шоға общий өлерінің бір недері таптылар деп. Ондай қарайым, тұрыша, малайыз көні түні ішлей. Мен ол ішлеген кішінің әйтілер бет, таланттың бар ме, yok mu? 1% таланттың боға, 90% қызмет, тұрышылық, мұныңа өдімті. Әншік мұның дуэт ербар әді? Әттіп, менің ғылмен, жоқ, шекілі ол. Бар, менің дуэт ерім болды. Өсімбек Болатауынан бір еріланық, сөнке бір концертқа кәрәгені бір проектқа. Ол шол етейік Наразовый болды енді ол сол недегіне. Hem Ayrat bilen dostluk durağında bir yer oldu. Cennet bilen yakınlık деген. Мен ғылмен дуэт не тек білемейм. Өзім дуэт ерлай бармайым. Тәқдим артық тәқдимдер де жоқ. Өзім де тәқдим етіп бармайым. Шоға көре алдан көре білмейм. Алтынай Мәлетов мәр ортақ кері ядып қарғау жоқ му? Алтынай менен ол Алтынайда шылай жоқ, мен айтайым, тоже не бейтін, ол сәліклеген ердарынан кетті. Міне, ол айтты ол мене, бұдан янышып тұрауыз, аралышып тұрауыз, бірей совместный трек ялау инстаграмда, мен қай бағыттығы ялықтай көріп өтіп өлгіріп май. Асам, мұңғы қалай ялам енді. Лесектер недейдер стильда, мұна жол енің ауыл егіттер ғымап, екелі бірге тәқдім ешләні ол мене. Мен қопланым әлбетті. Ну, никак пары өтіп май, аны өтін аныңсын отырға керек, сұрашы керек, өйеші керек, ялдыр керек, недейдер идеялар болырға тейіш, недейдер наборсықтар болырға тейіш. Жағыра, ол келдің да, тұттың да, ой, алдың да, сағардың да, сөйтіп өл. Әм бұл ер болғас, ер тәбет егім жол. Совместный бірге еш болғас, ол шылай одноразовый болмаған ене. Шылай өтін, одноразовый оны қайдалар халыққа ешіттерге, бірдеген ешіттердің да, ұмыттың түгіл, тағын қайдалар көрәттерге, қайдаларға Алтынайдың аның бетінде айтайық. Біздің гастрольдар, аның өзінің нейдері шоға көре, әр вақыт бірге жүріп болмай өтін шоға. Ну, бәлкі вақыт етмәгендір. Оның ерден тыңлайын? Мен әр вақыт радио тыңлайын. Радиоға ол теге айтайық Самауыр янында тапшырулар бар бетін, әр вақыт теге сәй қоялар бетінде. Мен әр вақытты тыңлайын. Мен алар инстаграмға атмешай түшірем бетін. Мен малай едім сәй, мен сәй, малай ерлай, ана түшірем. Шаға көре, тыңлайын. Мен оқшай мәселен. Көңілді көтерлер шында. Өзін сәліклі. Білдің қымат мұхабат, неме, гіргіне, табиғат, тоғанияр, тұғыл әймін сәй, сәм, хілкен, неме, сәліклі оқшай. Hep келешегін, хәзбен аудиторияға етейік, тыңлаусы барғы, олар қалық. Келешем түгі мен оны білем. Мені әбейлер ярата, апайдар ярата. Шоға көтелмәген қорау. Бибисар Азаматованың ижада тұрғанда неме ойлайға? Ижада тұрғанда, онымен Бибисар апайды мен білем, әліктен тібетмейм енді, оның тарихын білем. Оның ненде тұрмыш өткенін білем. Сөйкі мен онымен гастрольдарда бек көп өрінім. Раиль Үмітбаев, мен, Бибисар апай Азаматова, Хаким Мұртаз, Ирина Халикова, біздің бірінші проект болды, олармен мұхабатқа кәртай жоқ. Мен шында
төп рольләрдән берен уйнадым. Инде һәр вакыт сәхнәдә мин һөйләнем алар турында, нирәк инде. Шунда Бишар апайның мин тормышын бик яхшы беләм. Нимә үткәнен беләм, нинди юл үткәнен беләм, нинди язмыш, нинди тормыш, нинди хәлләре булганын беләм. Шуңа кеше буларак мин хөрмәт итәм. Һәм инде уны улагайган көндәрендә ул электән йырлаган, эшләгән вакытта ул инде ирдәр эшен күпләп эшләгән, ул ирдәр белән идара иткән, шундый хатын-кызларның бере инде. Ижадына килгәндә, ижадына үзенчәлекле ул шулай ук олы аудитория, моны олы кешеләр, иниләр, агайлар, апайлар яраталар, концертларына шулай күпчелек шундый халык килә бит инде. Ул халык йырларын йырлай. Ул шулай профессионал версия булмаса, ул күңелдән сарып йырлай, ул баянга йырлай шулай ук. Шуңа күрә ничек карайсың ижадына ыңгайлар? Так хәзер Блиц, мин һеҙгә ике вариант әйтәм. Ҡыҫҡа ҡына, берәүен һайларға тейешһегеҙ. МС-Баш яки Алтын Вәлитов? Берәүен генә һайларға кәрәкме? Эй. Дөресен әйткәндә, улар икеһе минең якташ. Бере Манасып, бере Байназар. Мин күбрәк аралашам МС-Баш менән, чөнки белән бергә укынык. Вот училищеда. Тимәк МС-Баш. Тимәк МС-Баш. Ярай. Ҡалай яки ауыл? Яшәйем ҡалала, әммә яратам ауылды. Яҡтыкүл? Ауылда йыһалап атам, Шаманьялар. Шуға ауылға үсергә йөрөйөм. Ҡаларга инде Шаманьялар. Ярай. Яҡтыкүл яки Талҡаҫ? Яҡтыкүл яки Талҡаҫ, әйтәйек, Яҡтыкүлдең әйтәйек, менә шифаханаһында яратам. Талҡаҫтың күлен яратам. Ленар Белый яки Айрат Зиннәтов? Зиннәт Фәрвит. Мен 3 ел бергә эшләнем, ул минең канадасында нык матур яхшы эшләнек. Ул мен гәсәр вакытында белән таныш. Ленар Белый мен якындан лично таныштым. Әле Айрат Зиннәтов ничек мән юк? Айрат Зиннәтов ул үзе теләгә буенча кыргыз дип әйтим икән юк, шатлыша. Олыслыга кирәк инде, Американы килеш алды. Һәм ул инде туйына әзерләнек, никах нидәре шугыра. Эшкә китте дигән икенче халыга күсеп китте бит Ишембайда. Шугыра. Кире Уфага кайтты ул. Бәлки китер кем белә. Ул теләге менән китте. Шугыра. Ниндәй жанрда кинолар оҡшай? Кинолар мин бала саҡтан яраттым боевиктар, ҡарарға, теге Жан-Клод Ван Дам. Гомумән боевиктар оҡшаны, яраттым, бала саҡта ҡараным. Һәм әлеге мәлдә әйтәйек, мин ҡайһы саҡта ҡарап алырға мөмкин. Ни өсөндөр ҡаҙаҡ фильмдар миңә оҡшай. Теге шундай бандитизм, шундай теге машиналарда, ҡара джиптарда, теге бүгінгі элекке түгел, әмінә бүгінгі күнді көҙ алған фильмдар оҡшай. Кинолар төшөрмөйөм. Тәҡдим булһа, әлбиттә төшөрөм. Башҡортса яки русса булһа Булһа, инде булһа. Нисек әлеге ваҡытта Башҡортостанда кинолар, башҡорт телендә кинолар төшөрөлә икән? Ул һорауға мин әлбиттә яуап белмәйем, әлбиттә. Һорауға характер шул кино төшөрүселәрдән, яулмаһа нидән. Әммә нисек төшөрөлә икән, гомумән беренсенән беләһегеҙ, ул бик ныҡ күп сығымдар талап итә. Һәм әлеге мәлдә Башҡортостанда кино төшөрөүселәр араһында әйтәйек, күпләп аҡса табырлыҡ, әйтәйек, спонсордар табырлыҡ, ниндәйҙер гранттар табырлыҡ, мөмкинселектәр бик күп түгел дип әйтәм. Әммә ләкин тырышҡан кешеләрҙең әлеге лә баяғы төшөргә аталар бит инде. Әленән-әле яңы фильмдар сығып тора. Ҡыҙғаныс ҡағаш әлеге лә баяғы мин уларҙы бөтәһен дә ҡарап үтмәгәнмен, белмәйем күптәрен. Әммә ишетеп кенә әйткәндәрем бар. Шуға күрә нисектер развитие юҡтыр тип әйтмәйем. Нисек тә булһа, яйлы булһа ла, әрҙә-бәрҙә булһа ла, алға ынтылыш барлығы күренә. Беҙҙең операторҙың һорауы, Айнур Асҡаров интекә режиссермы Башҡортостанда? Дөрөҫөн әйткәндә, мин теге кинолар менән ныҡ ҡыҙыҡһынмағас, әйтәйек, күпләп ҡарамағас, әлеге лә баяғы әйттем бит инде. Мин Айнур Асҡаровты
Мин аны атаһын беләм, үҙем беләм, шаура иң текәһе тип. Әсә фильмы, ошаны. Гомумән аның теге йырдар әйелләре тип. Кинолар миңа ошай, шул авылды күргән алган алып, ябай халыкты күрһәтә, ябай халык тормышын күрһәтә, элекке менә безнең ата-бабаларыбызның асылдарын күрһәтә. Менә шулай һаман ошай. Шаура мин әйтәйем, текәр режиссер дип әйтәләр. Иң текәр режиссерлардан рәтенә булыр. Яхшы. Доволен? Әлбәттә, мотлак рәвештә. Все, вот. Хәзер исергә була. Мин килдем, yeah. Байысты яки Курай? Мин гомумән телевизорга яратмайм түгел, вакыт юк, карамайм. Һәм әмма ләкин минем клипларым һәм рекламаларым күрәк каналында шул Курай. Ради Хабиров яки Рустам Хамитов? Так, политический дигән булды теге провокационный һорау, әмма ләкин әле президент булып өлгермәгән Хабировты нисегрәк. Миңа калга ошо кыска вакытында ул Хамитовка караганда ничә ел эшләгән тормышында караганда күбрәк эшләгәндер түгел. Әгәр халык өчен шулай бара икән, то минем өчен, наверное, все-таки Хабировтыр. Хайлар инде. Сентябрьдә. Анысы мине уже шәхсән. Ярый. Так, насар гадәттә мен дуслыгы. Сәбәптән мен дуслашып караган булды. Мин сынапта әйтәләр, кеше булганга бөтен мәне татып карарга тиеш. Мин татып карманым тик наркотикларны. Калган ничә татып карадым. Әмма ләкин теге дуслаша алманым, яхшырак та инде. Дәмәкәне татып караным, бөтен мәне татып караным. Әмма bilmem теге. Bilmem не түгел. Аты не хорошо. Ярый. Моны әйтәләр, һәрбер концертта артистлар шундай стресс, волнение бөтерер өчен күп сәбәп. Әсән бу. Я, мин оныңа килешмәйм, 40-ка килешмәйм, чөнки элекке вакыттан калган ниндидер әйтәйек тәэсиратлар ул кешенең элек әйткәндә артистлар алкаш, артистлар теге уйну гафу итегез изображение, уйнаш диләр бит инде. Ну, хәзерге алай түгел. Чөнки мин күп таныштарды беләм, сынапта бик нык җитди карайлар, серьезный отношение, чөнки ул артистның тормышын аңлый белгән кеше генә әйтә. Кемдер төшенеп бетмәй, кемдер белмәй, улар эсә, моны улар эсеп сыккан, мин әйтеп кайткандыр бар, сәхнәгә эсеп сыккан, ул эсеп алган дип. Кем? Ничек белә, аны һәркемнең үз фикере. Шуңа күрә мин артистлар концерттан һәм стресс снимать өчен эсеп утыралар дип уйлыйм. Шәхсән рәвештә бит анда. Һәм башлаганда моны идел һин насар еллайын елламать әйтерсең булдым. Башлаганда түгел, мин әллә шулай. Мин беләм, мин әйтәм, мин ярсы түгел. Мин ярга укмам. Мин баянист. Әллә әйткән кешеләр бар. Бәлки әсен булган әйтәләрдер, бәлки күңелгә тиергә дип әйтәләрдер. Мин уларны якын алмыйм, чөнки мин аны үзем беләм. Әйтәйек, менә 2015 елдан алып кына 4 ел эсендә Башкортстан дәүләт залын йырлык артист булып үтеп сыкты. Һәм яшьләргә нинди әйтер күргә бар? Яшьләргә әлеге ошо мәргә тиклем 4 ел эшләгәндән дәврдә мин яшьләргә әйтерлек акыл туплап өлгермәгән дип уйлыйм. Әмма ниндидер башлангыч артистларга, теләктәр булган җырчыларга, гомумән артистларга шу байгы үзем 90%, 99% тырышлык, 1% талантты күтәреп алу мөмкинлеге бар. Димәк, зур залдар йөрүсен күп эшләр кирәк. Көне төне тырышырга кирәк, үзен үстенләштерергә кирәк инде. Моны әлеге бая шәйнтеге әйттеңез, насарилар әйткән кешеләр бармы дип. Шуларга халык халык башында аткай утырган әлбәттә, күңел төшенкелеккә бирелгән, депрессия бирелгән, артист шул бит инде эмоциональ кеше. Әрән йөргә мөмкин бит инде, үпкәләргә мөмкин. Шул үпкәләргә бирелеп инде башында аткай утырган
için alamay, dünyada alamay. Şu böyle rahmet iyi ya deyinde Allah. Так, хунга хора, ни мына һәдән аудитория алалар бит инде. Беренче яшьләрдә ял битергә уйдар бар. Яшьләрдә әле битергә дип мин кемдер аптыратам, кемдер ял битәм дип эшләһәм, мин ущерб себе может итәм икән. Чөнки мин үземгә күңелгә нисек да шулай эшләйм дә, инде кемгә тура килә, кемгә тура килмәй, аны уже халык белә. Шуңа күрә мин нәкъ кемдер ял битәм дип әлегә мәлдә эшләгән юк. Шулай да барыбер мына шул әлеге авылның шәп егетләрен мондый балалардан алып, бабайларына тиклем әйтик, һәйкәл төшеп биргәндәре, шундый сорактар куандыра. Ни өчен Башкортстан халкы һәдә тыңларга тиеш? Башкортстан халкы мин ни өчен тыңларга тиеш түгел. Беркем миңа бернәрсә тиеш түгел. Бу дөньяда беркемгә дә бернәрсә тиеш түгел. Әмма охшай икән, күңелләренә хуш килә икән. Рәхмәт. Ярай, уңыштар һеҙгә тагы бер дә казаны 5-6 тапкыр йөргә яҙһын. Рәхмәт бандалар. Рәхмәт. Бүген рәхмәт. Мин килдем, yeah. Мин килдем, yeah.